Babalar onu koyaydı. Feniye yok. Feniye yok. Başlarga kireliydi. Biz koyaydı. Bırak yesinler aydı. Yapın adına biz. Avudan bir sene. Bir sene yapalım. Да. Да. Блин, я и забыл. Да, сейчас, все. Действительно, это что такое? Сел на 10-й трамвай и приехал. İşler şula işler yolu gitti. Что они говорят? Женя, они говорят, Это что я ты выучил. подарок, что Ну, ты это понятно. моя судьба, они мне всегда говорят, не пропускай. Так что, Женя, ты наш подарок, давай, киенным я повешу. Добрый вечер, дорогие друзья! Вы смотрите свой самый любимый YouTube канал Дуслык 42 и смотрите новогодний огонек от Кемерского ТО. İstemsiz kaderli dostlar. Ну, Назар, давай, наверное, начнем наше небольшое волшебное путешествие под названием «Машина времени». Мансур, а разве она существует? А давай сейчас мы это и проверим. Эйля. Поехали! Рос, ну видишь, машина до времени-то работает. Ну там написано все. Ну да, Мансур, все получилось, я смотрю, да? Да. А ты веришь в то, что ансамбль Дуслык появится прямо здесь, прямо сейчас? Сейчас на Томской пицце? Да. Нет, А давай попробуем. давай. Хлопнем и он Давай. появится. Раз, Два, три. Мансур, да, Дуслы, конечно, здесь, но не в полном составе. Все-таки машина времени давай немножко Да, подходит. немножко подвела. Ну, встречаем ансамбль. Дуслы на Томской писанице в новогодний вечер. Алым дисем олар бар, өзüm дисем гүлләр бар. Авырлыкны җиңәр өчен ярый дуслар бар. Алар күрде алмады, гүлләр күрде үсмәдем. Агын судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Алар күрде алмады, гүлләр күрде үсмәдем. Агын судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Агын судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Кич тормышы борчыласыз, шатлыгы сирәк килә. Киңәш бирер дуслар миңа, яшәремә көч бирә. Алар күрде алмады, гөлләр күрде үсмәдем. Агын судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Алар күрде алмады, гөлләр күрде үсмәдем. Агын судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Агын судай гомер узды, узганын да сизмәдем. Язмыш мине яндырды да, бозлар итеп туңдырды. Бирәсен биреп бетергәч, ялгыз башым калды.
Onlar gördüm olmadı, güller gördüm üzmedim. Ağır suday ömür uzdu, uzmanında sizmedim. Onlar gördüm olmadı, güller gördüm üzmedim. Ağır suday ömür uzdu, uzmanında sizmedim. Onlar gördüm olmadı, güller gördüm üzmedim. Ağır suday ömür uzdu, uzmanında sizmedim. Allah gördüm olmadı, güller gördüm üzmedim. Ağır suday ömür uzdu, uzmanında sizmedim. Ağır suday ömür uzdu, uzmanında sizmedim. Әйтәсем килә, ярый әле без икебез бергә. Насыйплар булган бөтен өстендә, икәү бергәләшеп күрергә. Син минеке, мин синеке, икәү икебез. Көннәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек, кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Син минеке, мин синеке, икәү икебез. Көннәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек, кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Яклаганда син, саклаганда син, уеннарында сөенеп яшин. Бу бәхетләрем булсын гомергә, булганыңа рәхмәт үзеңә. Син минеке, мин синеке, икәү икебез. Көннәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек, кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Син минеке, мин синеке, икәү икебез. Көннәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек, кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Мин кирәкләрдән, син кирәгерәк, язмышларымнан мин олы бүләк. Шул кадәр итеп ярсып сөйгән, ямешекләр түзә бу йөрәк. Син минеке, мин синеке, икәү икебез. Көннәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек, Кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Син минеке, мин синеке, икәү икебез. Көннәр генә көнләшмәсен, икәү бер тигез. Сез дә безнең кебек, кадерләрен белеп, матур итеп гомер итегез. Матур итеп гомер итегез. Матур итеп гомер итегез. Яңа елда җыелышып, бергә бәйрәм итик. Бөтен татар халкы «Мин татар» дип горурланып торсын. Дуслар янында якты көннәр торсын. Бер-беребезгә кунакка йөрик, онытмыйк татар традицияларын. Һәр вакыт кунакларга ишек ачык булсын. Ризыклардан өстәл тулып торсын. Сезгә
сәламәтлек, тынычлык, яхшы кәеф телим. Бөтен бәла каза шитләп уссын. Ә тирә-яктан чын күңелдән елмаюлар һәм туганнар, дуслар булсын. Яңы еллар белән! Дусларым, туганнарым, бик якын барыгызда. Шатлыкларны уртаклашып, бергә яшик гомергә. А вот с чем у тебя ассоциируется Новый год? Минемчә, ул шыршы. Тәмле ашамлыклар өстәлдә. Аппак кар ява торган. Точно, точно, точно. Шулай? Әйе. Каршы алыгыз ансамбль дуслык, җыр белән Карлар ява.
дорогой, идем в магазин, значит, список взял, Да. вот, купим все, что нам нужно к столу. Ты, пожалуйста, иди, а я сейчас быстренько оденусь. Хорошо? Так. Ой, дорогой, ну так вот, я все выключила, газ выключила, телефон выключила, горячую воду выключила. Бунамакай, хотун. Это что такое? Это что такое? Ты мне смотри, я тебе в магазин пошли.
Исповедь прошедшей любви в новогоднюю ночь. Шамила
Bizge düşüp çıkarganday Işıldılar sənətlikləri Ni sokmadı ni gidesən Yine yüreğinden tuğdadı Sönüp vargan muhabbetim bu Kışının çiğ şen yana Kılgıylanıp yılıynen yakın Uğdalı yüreğim yaştama Sönüp vargan muhabbetim bu Kışın çiğ şen yana Kılgıylanıp yılıynen yakın Uğdalı yüreğim yaştama Uğdalı yüreğim yaştama Kaderli dostlar, ансамбль dostluk һәм biz Мансур белән сезгә телибез яңа елда булыгыз бәхетле, тауфиклы, сәламәтлек сезгә телибез. Бер кайчан да чирләмәгез һәм безгә матур итеп кунакка килегез безнең концертларга карарга. Яңа ел белән сезне.